Йа Раббым, Алла, укыган җеназаны, җомга намазларыбызның, кул күтәреп хәер кылган догаларыбызны, кылган тәсбих-зикерләребезне, җомга көннәрендә мәчет нигезләренә, гайре урыннарга биргән тапшырган хәер-сәдакаларыбызны, күрсәткән иганәләребезне Үз хозурыңда кабул, әҗерле, саваплы, ихласлы, риясыз гамәлләрдән бар кылып, әҗер-савапларын дөньяда да, ахирәттә дә күрүебезне насыйп кылсаң иде. Йа Раббым, үз хозурыңа иман үзәгендә күчкән җәмигъ мөэмин-мөэминә, мөслим-мөслимә кардәшләребезнең арасына хасәтән Шамил Габдулла улының, шулай ук Фәридә Миннегата кызының рухларын шат кылып, җәмигъ мөэмин-мөэминә, мөслим-мөслимә кардәшләребезнең рухларын шат кылып, яткан каберләрен, ләхетләрен якты нурлы дөньялар киң кылып, ахыр урыннарын оҗмахта кылсаң иде. Йа Раббым, ошбу изге җомга көннәрендә, җомга көннәренең хөрмәтле сәгатьләрендә аларның кабер хәлләрен җиңеләйтсәң иде, кабер газапларыннан имин кылып, кабер рәхәтлекләренә ирештерсәң иде. Яткан, урнашкан каберләрен, ләхетләрен рухлары, җаннары өчен кыямәт көннәренә хәтле җәннәт бакчаларыннан бер бакча кылсаң иде. Каберләрендә булган җәһәннәм пәрдәләрен ябып, оҗмахтан тәрәзә ачып, җаннарына, рухларына җәннәттәге урыннарын пәрдәсез карап яту бәхетенә ирешүләрен насыйп кылсаң иде. Йа Раббым, без исән колларыңа саулык, сәламәтлек, хәерле тигезлекләр насыйп кылсаң иде. Булган иманнан безләрне аермыйча калган гомерләребезне иманда, исламда, гамәл-гыйбадәттә, тәүфыйк-һидаяттә, хәерле истикамәттә үзебезгә, балаларыбызга, киләсе буыннарыбызга уздыруыбызны насыйп кылсаң иде. Йа Раббым, хак-нахак бәлаләрдән, шайтан шәреннән, көнләшүчеләрдән, сихерчеләрдән, төрле бозымнардан, шайтанның, җеннәрнең зәхмәтләреннән, килеп кагылып китүләреннән үзең саклап, имин әйләсәң иде. Йа Раббым, дөнья тереклегендә кәсеп иткән малларыбызның рәхәтен, сөенечен, куанычын, үстергән балаларыбызның җылы сүзләрен, ягымлы күз карашларын үзебез исән булган вакытларыбыздан җәмәгатьләребез белән хәер тигезлектә күрүебезне насыйп кылсаң иде. Аллаһумма Раббана атина фид дунья хәсәнә ва фил ахирәти хәсәнә ва кина азабан нар. Аллаһумма сәллимна ва сәллим динана ва дуньяна ва ла тусаллит алейна мә ла ярхамна ва ла таслуб вакта назгы иманана. Ва саллаллаху тааля аля хайри халкихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Бирахматика я архамар рахимин. Рәхмәтләр.